Иван Купала бәйрәме бара инде. Аның тарихы мәҗүсилек заманнарына барып тоташа. Иоанн Креститель Русияне чукындырганнан соң, бу ике бәйрәм бергә берләшә һәм шундый уртак бәйрәм барлыкка килә. Аның үз йолалары, үз традицияләре бар. Ул 6 июльдән 7 июльгә көндә билгеләп үтелә. Ә мәҗүсилек заманында ул үткән инде җәй фасылының иң пик, иң югары ноктасы чорында. Кто через ворота прошел? Только с улыбкой проходим, с улыбкой закрепляем. Станем повыше! Красота какая! Горячий. Хайде,